Бу авылда иске чыгарып ташланган газ баллоннарыннан өр-яңа затлы мангал әзерлиләр. Монда 80-нче елга Олимпиадага дип чыгарылган һәм бер тапкыр да киелмәгән ират киеме саклана. Бу авылда без килеп төшкән көнне абага чәчәге җыярга ашыгалар иде. Монда гомергә күгәрчен асраучы гаилә яшәп ята. Бүген без Мәмәттә. Бу атнада тәгәрмәшкә менә ни ияреп кайтты. юктан бар ясыйлар биредә. Иске газ баллоныннан әмәлләнгән мангал күпме тора? Үзебез белештек. Без менә моны заказ биреп алып китсәк ничә сумнан сатабыз? Бусы кыйбат. Абагага бага тамырыннан нәрсә ясыйлар? Сертейнен бергәләп чиштек. Мен үзем көндә ятыр алдыннан сүртәм. Көндә. Сөт елгалары ташыган чакта үзебез аертып караган каймакның тәме нинди? Тәэсирләр белән тәмләп уртаклаштык. Гөлназирәм, авыз итәсеңме? Әйдә. Ксюша Луизага, Луиза Ксюшага юлыкса, ни була? Нәтиҗәсе шушы репортажда. Ксюша тынычланмады, сөтендә бик бирегә теләмәде хәтта. Мәмәтем минем урман кырларга, биек тауларга якын урнашкан. Тау битләрендә сабан туенда ике бәхет бергә табышкан. Минем яшьлегем, мәмәтем үтте синең гүзәл кочагында. Мәмәтем минем, мәмәтем. Ladies and gentlemen, we live here very well. So come and see how we live it. Кыскасы, Мәмәтне дөньяның оҗмак пошмагы диелмир, ә оҗмакны үз куллары белән ясый. Балаларның күңеле булсын өчен хәтта җирле Диснейленд та корып куйган. Торговый центрларда 100 сум түләп бал тоталар бит теге. Ярты сәгать. Менә шундый ни ясаган им. Пока агызган ек монда. Вот, шул теге яшелгәнче суны тотасың да аны агызасың инде. Оконный рамалар кайдыр дуслар бирделәр дә инде, оконный рамалар да. Шуннардан яттылар да инде, ятмасын дип шундый бер нәрсә ясап куйдык инде. 2 этажлы. Монда сигезен балалар гынамысын күрше-күләнлекләр дә кирип. Керәләр инде, алар бит моннан башларын чыгаралар да шуннан дәшәләр дә йөгереп керәләр инде бөтенсе. Кемнәр теге уялмыйлар, шулар керәләр. Бысын былай үзем генә инде уйлап тапкан әйбер. Ну, теге игә ясыйлар бит инде, домиклар, шуның сыман нәрсә ясап куйган инде. Әзрәк просто грандиознарак булды. Әзрәк зуррак булды шул. Иске газ баллоннарына яңа тормыш бүләк итә Илмир. Алардан үз куллары белән мангаллар ясый. Заказлар тамып тора ди. Әле бакча хуҗалык өчен кирәк яракларны ничек сакларга икәнен дә өйрәтеп җибәрде безгә. Лайфхакны бу атнада махсус тәкъдим итәчәкбез. Бу мангал инде дөресен әйткәндә. Бусы Казанда минем мондый мангалларны күргәнем юк. Бусы менә шул как раз Казан өчен бусы. Бусы менә монда ягасың да инде. Монда казанны куясың да пешерәсең инде. Монсы бу өлеше инде мангал. Монда шул барбекю. Әйе, шашлык, барбекю. Монда шул ниләрне ушагын ягасың да инде, күмер төшкәч инде ясыйсың. Но былай менә бу ябык килеш пешергәнгә күрә нирәк, сочнарак була инде шашлыклар шул. Бу карантин вакытында инде заказать итә башлаганнар. Былай баштан абыйга ясаган икәннәрсен, шуннан дуслары килеп карап, шуннан китте инде заказлар. Без менә моны заказ биреп алып китсәк ничә сумнан сатабыз? Бусы кыйбат. Бусы 25 мең тирәсе где-то тора. Моның эше күп, вак эше күп. Күпме эшлисез? Менә моны эшләп бетерер өчен күп вакыт кирәк. Бер 3 көн. Тулы 3 көн. 30 көнне 3 көнгә бүләбез икән, килеп чыга бер айда 10 мич ясап була һәм эшләргә була 250 мең. Күбрәк эшләргә була. Бу әйберләрне нәрсәдән ясыйсыз дисез? Бусы баллоннар, газлы баллон. Күрсәтик кайдагы баллон. Әйдәгез. Менә алар баллоннар, буларны кеше үзе китерде. Кайберне үзем барып сатып алам инде, кайбер металл базага барасың да, табасың да жүнлекләрне. Сатып алганда буларны алу күпмегә төшә? Бер 500 сум среднем берсе. Төрлечә була. Анда төрле газлы баллоннар була, машинадан да газлы баллоннар була, зур.
Менә классташка бәхет булды инде. Кергән идем шулай металлобазага. Классташка заказ ясаган классташ. Аңарга зур баллон эләкте. То есть туры килде шулай. Кирдем дә, күрдем дә инде, сатып алдым. Әле анысын 400-гә бирделәр. Нишләп икенче икәнен белмим. Әгәр дә заказлар бик күп килә башласа һәм бу бик зур акчалар китерә башласа, мәктәптән китәргә әзермесез? Пока югы. Мәктәптәге вакыт сезгә бу вакытка теге комачауласа. Юк, пока комачауламый алай. Комачауламаячак та, мин бит теге ярты ставкада булгачтын. Анда 3 көн укытам. Абитка хәтлек бит инде. Онлайн укыту булса идең генә укытырга вакытны күбрәк алачак бит. Юк, күбрәк алмый. Дәресне кыскарттылар, зарплатаны да кыскарттылар, конечно. Күпме кыскарды зарплата? 2000 ярым тирәсе. Айына карап инде. Күңел төштемесең? Юк, мин акча өчен куйган юк әле. Күңел төшкән чаклар еш буламысың? Юк, нормально, күңел төшми. Соң бит нәрсә диләр? Моннан китсә тегеннән килә. Шунсыман. Менә без хәзер маскалар, перчаткалар киеп алдык. Һәм сез инде төшенгәнсездер. Безнең кая таба юл алганыбызга. Ләкин әгәр дә уйласагыз, без медицина учреждениесенә керәм дип сез бик ялгышасыз, чөнки әлегә безнең тапшыруда медицина учреждениеләре юк. Ә без күчәбез безнең традицион рубрикабызга. Кибеткә. Ипи, тоз, колбаса, эш пешмәк, самса, ничек уйлыйсың? Бу мәмәтлеләр өчен иң кирәкле продуктлар микән? Мәмәтлеләр өчен дә кирәктер, ләкин аларга караганда шушы тирәдән үтеп сүтеп йөрүчеләр, аеруча җомга көнне шушы тирәдән үтеп йөрүчеләр өчен кирәктер. Ләкин бу Аның әле теге яктан үтүчеләр өчен башка төрле язылганы бар диделәр. Карыйбызмы? язылган хлеб, соль, колбаса һәм вода. Ләкин вода сүзе алдыннан монда серле саннар да бар. Монда вода сүзе алдыннан аныклык кертелгән. 40 градуслы су турында сүз бара монда җәмәгать. Ә самсалар монда инде бу яктагылар өчен каралмаган. Шушы кибеткә без юл тотабыз. Монда шулай ерактан күренеп тора, белдерүләр язылган. Әле монда с Новым годом дигән язу да бар, күрәсең. Менә мин дә шуңа игътибар иттем. 365 көнендә дә Новый годны бәйрәм итәләр. Юкка гына 40 градус дип язылмаган. Шуңа күрә бу кайык шәһәр өчен бик актуальдыр, күрәсең. Монда хәтта сәпитләр куер өчен махсус урыннарда каралган, нәкъ шәһәрдәге кебек. Ләкин әлегә бер сәпиттә күренми. Әллә мәмәтлеләр велосипедтә йөрүгә яратмый, әллә алар шул кадәр чиреп байыган һәм бөтенесе машинада гына җилдерә микәнни? Мин әйтер идем, бәлки аларда сиестадыр бу вакытта. Хәзер керәбез. Без инде бөтен саклык чараларын күрдек. Исәнмесез? Саумысыз? Мәмәттә 2 күп тора. Әйтеп җибәрегез әле безгә. Монсы 29 сум. Ул сезгә каян кайта ул ипи? Нәдердән килә. Нәдердән. Димәк, Әлмәтне көтүл бу авыл ипи, әйме? Батон 34 сум, Ромашка бар сезнең әйме? ромашка 29 сум. Беренче булып кайсысы бетә? Нәдер ипи, Нәдер ипи, әйме? Ә үзегезгә кайсысы ошый? нәдер ипи. Җирле сөт бармы? Җирле сөтле ризыклар. Әлмәт сөте юкмы соң? Юк. Барысы да килгән сөт, әйме? Бысы 58 сум. Бысы кайнатылган. Кайнатылган, 60 сум. 60 сум. Бысы 49 сум. Бавырсаклар бармы? Үзәлмәтне Кош теле дә Әлмәтнекеме? әлмәткә. Иң арзан әйбер кайсысы? Ничә тиенме, ничә суммы әйтә аласыз? Шарпы 1 сум тора, әйме? Иң кыйммәтлесе. Үзәлдән инде колбаса. Әйе, күпме тора мәсәлән иң кыйммәт Иң колбаса? кыйммәтле 314 сум. 60 сайын килә ул. 60 сум. Ә кайсы әйберне менә сездә бик тиз бетә ул? Менә ипи сөттән кала. Мороженое ме? Ә кыш көне мороженое сатыламы соң? Сатыла. Ә менә бу тизелешеп тора булар нәрсәләр? Булар пеналар. Пеналар. Менә монда минем иң игътибар иткән нәрсәм шушы пеналар булды. Җәйкене бит. Тизелеш эшләре. Булар шуңа күрә күбрәк кулларны алалар. Мен караң инде вазелин. Минем мондай вазелин күргәнем юк. Ветеринарный бу да. Галәттә бит мондай куертылган сөт тутыралар, ягъни сгущенное молоко. Син туңдырма яратасыңмы? Мин туңдырманың яратам фисташковый. Фисташковый бармы соң? Фисташковыйны күрмим Ничә әлегә. сумлыклар бар? Кара, хәтта 150 сумга туңдырма бар. Весовой пломбир анысы. Аның күпме соң авырлыгы? Авырлыгы 0,45 дигәнме? Карбузның килосы 37 сум. Менә сине бананнар гел кызыксындыра. Охо, монда бананнар шул кыйбат. Чөнки шәһәр җирендә бананны мин күпмегә алам дигәнем 60 сумга Әйе, ахырсы. Апа, нишләп банан шуны кыйммәт ул сездә?
Тәмлеме? Тәмлеме, кыйбат булайымы? Менә син белмәгәнсең, менә без инде 40 градуслы суларны да күрәбез. Бөтен мелочь бар монда кирәк. Нәрсә аласыз күбрәк? Аеруча Мин күбрәк. шашны пробовалам, шашны пешерәбез бар. Күндә пешерәсезме әле? Юк инде. Яллардаймы? Ялларда шул. Тагын нәрсәгә монда керәсез, нәрсәләр аласыз? Нәдер ипин бик мактыйлар. Бөтен әйберне алам монда. Инструмент камера, шурупалар, җайлы, кодактор, нидерле мелочь бар монда. Күбекләрне аласызмы, Монда пеналарны? чөнки шул кая күп икән бу кибеттә. Монда балгалы белән. Мамит келәләре дә бар монда. Аны болгаркага круглар да бар. Бөтен нәрсә бар. Свежий әйберләр, ипиләр дә монда. Бишле куясыз инде алайса, Мәмәтнең шушы кибетенә. Плюс 5. Җирле зоопаркка да сугылып чыктык. Кем генә юганда, сыеры да, үгезе дә, куяны да, хәтта күгәрченнәре дә. Күгәрченне гомере буена асрый Мисхәт абый Хәнипов. Аның көтәклегендә 10 артык күгәрчен яши. Токымнары да төрле. Мисхәт абыйларның бакчасы да күз өстендәге каш сыман. Шунсы гаҗәп, бу авылдан без бер олау киңәш җыеп кайттык. Кәбестә кортыннан ничек сакларга? Бу хакта алдагы сюжетларның берсендә беләчәксез. Почта уеннарны сынаганыгыз бармы соң? Үз вазифаларын эшлиләрме, башкаралармы? Юк, минем үземнең санаган юк. Монда килеп йөри торган малайлар менә нитәләр, санап карыйлар, алып китеп, менә ерак аралардан очралар. Сез күңел өчен генә асрыйсызмы, Мисхәт абый, әллә үрчетеп сатып? Юк, мин үзем өчен генә. Сездән башка кемне санга сугалар тагын? Әллә сезне генә санлыймы? Монда мин генә кереп бирәм, башкалар кереп бирмәй. Малай внукка ярамый, аллергияның тузан ярамый. Мин яшь чагында нидән җирне туктан тутып төшеп асырыйм, менә шу анда да бит менә шундый светный күгәрченнәр чыккалай. Фикердәшләр кем әйтмишлек асырый торган малайлар килеп, алыштыргалап китәләр инде шунда. Миңа алып киләләр, монда алып китәләр. Тиз нитәләр. Югалалар. Менә шушы теге шул ук хищник карчыга килеп куркыткач алар теге беренче генә чыкканнары була менә оядан. Чыгалар да тиз генә таба алмыйлар урынны. Алар бит чыгып башта түбәне белеп калырга тиеш. Алар бит инде өстән ориентир алалар. Аны берсендә генә аны кольцосы бар. Шулай кольцо номеронный була, кайдан икән язылганы, обычно возвращайталар инде кире кайтарып. Минеке алай түгел, менә асраучы теге настоящий голубевкаларныкы. Аларның мәңгелек бары юк. Алар тиз нитәләр, паралашар, аерылалар. Күгәрчен очып киткәч, кире кайтмагас, эшегез пошадыр бит инде, име? Ну, булгалы инде ул теге мотор яхшы күгәрчен булса. Абага чәчәк атамы, әллә Гадел Кутуй алдашканмы дип кат төпшендек. Чәчәк атканын күргәнебез юк әле, диде җирле халык. Менә тамырын урманнан ташыйлар икән. Буыннар сызлаганда бик булыша диләр. Мисхәт абый, моны абага чәчәгеннән ясыйсызмы, яфрагыннанмы, тамырыннанмы? Юк, абага чәчкә атмый бит инде ул. Аны абаганың тамырыннан ясыйм. Ярты кило абага тамырына 3 литр су, 3 кашык ашык сусы. Салып 3 сагат кайнатырга керен утта. Яннары холодильникта, аңардан где-то ярты литрдан әзерәк не килеп чыга, сыйыкча. Шуны инде холодильникта саклыйсың. Кич белә ниләргә, буыннарга сөртәсең инде шуны. Авырткан буыннарга. Басаларны мен үзем файдасын күрәм, кешеләрне менә алып ниткәли, кайбер кешеләргә туры килми ул менә бөтен кешегә дә кешесенә карап барсы. Мин үзем көндә ятыр алдыннан сөртәм. Көндә шул бер үк буыннарга, уртатырган буыннарга. Алган кешеләр күрәсең 1-2 генә сөртеп карый да аны. Дальшаннары Эффекты югала. Эффекты югалмай. Уже файдасы тимәде. 2 сөртеп кенә бит инде аның файдасы тими. Бөтен абага да ярый, Юк, бөтен абага бездә 2 төрле абага үсә инде, аның бер төрлесен генә казыйбыз. Хәзер урманны нык басты инде ул абага. Теге менә монда тузганак баса, мондый җирләрне анда урманда шул абага бөтен җирдә дә. Абаганың чәчәге барлыгына ышанасызмы? Ул мөмкин хәлме? Юк инде аның чәчәге, ул бит инде научный доказанный бит инде, аны нәрсәсенә ышанасың. Вдруг мөгъҗиза булырга Юк, мөмкин. ничә ел яшәгән, бер дә күргән юк. Мин урманда күп йөрүм. Бер дә күргән юк әле. Җәнлекләр белән очрашкач куркып калмыйсызмы? Алар бит инде ташланырга да мөмкин. Юк инде, һәр җәнлектән куркырга түгел бит инде һәрге заманда күбрәк. Кешедән куркыта. Мин аны инде нидән кайткач юк, армиядан кайткач юк шулай дим.
Mehmet avылы muzейлары белән дә дан тота. Берсе мәктәпнеке, икенчесе шәхси музей. Марат һәм Ләлә Сиддиковлар музеенда вакыт ягын исәпләмәгәндә 250ләп экспонат бар ди. Кичекмәстән экскурсия уздыруларын үтендек. Ләлә ханым әле картиналарда ясый. Бисер белән дә шигә булып чыкты. Гаилә башлыгы нәсел агышында барлап тора. Шәҗәрәләрен күреп кайттык. Минем өйдә бер сандык бар иде, әнидә калган иске сандык. Бер нәрсә бар әле тагын. Самавыр. Шуларда менә шу йортка китеп куйдым да менә шушыннан башладым китте инде. Бу ничә ел элек булган? 2 ел элек. Әле 2 ел, май аенда 2 ел булды менә. Без мич агач мичкә инде бу кибеткә шушы килка балыклар, тузлы балыклар, яшел помидорлар кайта торган менә шушындай мичкәләрдә. Бу лампалар, олар бик күп кешеләр күтәреп килә инде, аларны кая куярга түгел, хәзер исемнәрен Авылдашлардан килгән лампалар. Без Зеленодол районыннан апалардан алып кайттык бу бишек, анда инде Чуваш, күрсәдә Чуваш авылы бар. Алар ясый торган булганнар инде кайыр, агач кайрысыннан. Да. Безнең якларда инде агач тактадан ясыйлар. Без инде моның Леногорск районыннан алып кайттым бу сабан. Бер дә сабаны атка тагып сөргәннәр инде мин бәләкәй чакта да сөрәләр әле. Бер кеше сөрәдер, ун насыл артыннан йөридер. Без кулчанасы, шушының белән урманнан ташыганнар, агач, салам, пишән урлаганнар кыш көннәрендә. Кулныкы инде булай. Хрущевка дип аталай. Хрущев вакытында бик модада була инде. Бу минем бабайныкы. Олимпия елында чыккан, Олимпиадага багышланган. Тикет кысталмаган күрмәк. Шулай бирделәрбезгә биргән. Күрше әби Ножи әби кертте. Үзенең малае Расих шушы бишектә уйнап үскән минем күрше дус малае. Бу бишектән ул бер-ике тапкыр егылып та төшкән инде. Исән калган, хәзер шуга бер яле. Менә монда крайда гына бусы минем әнинең кияүгә чыкканда алып килгән сандыгы. Ишендә юрганы, мендәре, бирнәләре шушында булган бөтен байлыгы шушы сандыкка сыйган. Бу сервантны менә бер 2 атна элек кенә кибет кырында тора торган бабай тапшырды. Ул безнең кышын Әлмәттә тора, җәен монда авылга кайта. Бу аның өендә торган сервант, мин аны 1-2 тапкыр сораган идем. Башта бирмәгән, үземә кирәк реликвия дип. Быел инде улым хәлемдә юк, рәтемдә юк. Менә шушы сервантны синап китеп музейга куялы диде. Истәлек. Бу сервантны үзләре ясаганнармы? Бу сервантны ул туганда булган инде, бу сервант. Аның әнисе туганда да булган, где-то 1920 елларда әнисе туган. Ким ясаган? Ким ясаган, ничек ясаган, ансын әйтә алмады. Яхшы кулга берип калдыра керек. Потому что мен Маратка ышанам, ул аңарда сакланган ич авыл. Ул сервантны сез үзегез ничегрәк саклый идегез? Аны бит инде агачны килеп карап торырга кирәк. Турадыр инде, шуны чистартып туздан дип. Нәрсәләр саклый идегез ул сервантта? Нәрсәләр саклый идегез? Шашкалар, таракалар, теге нәрсә кирәк. Рөмкүләр дә бар. Аны сезнең үзегезнең нәсел кешеләре куллары белән ясаган инде, үз куллары белән. Әби бабайлардан калган. Алар сатып алмаганнар, үзләре ясаган инде. Үзләре ясаганнар. Ләлә ханымнан кергән авыл тарихында сөйләттек. Тулы бер трактаттан сезгә кыскача мәгълүмат тәкъдим итәбез. Авылыбызның исеме Килмәмәт исеменнән алынган дип фараз ителә. Тагын бер риваят яши авыл халкында кызыклы гына. Мәмәткә Пәси бабай нигез салган диләр. Ул бу якларга килеп чыгып, урман белән капланган Олытау итәгеннән озак кына тирә-юнны күзәтеп утырган. Аннан чабаталарын салып тузанын каккан да, таудан аска төшеп, салкын су эчкән чишмәдән. Олытау янындагы әлеге зур чишмәне авыл халкы борынгы заманнардан ук Пәси чишмәсе дип атап йөрткән. Авылыбызда изге саналган урыннар да бар. Шундый урыннарның берсе изге нигез Резатин Фахретдинның ерак бабасы юлдаш белән килгән динен, иманын, халкын саклап калган изге Килмәмәт бабай 1640 елларда йорт салган урын булып тора. Бу нигездә яшәүче Минсәвер Австай Хамидуллина хәтерләвенчә, ил-юл гизеп йөрүче ак сакаллы картлар әтиәниләренә изге йорт нигезе, изге Килмәмәт бабай яшәгән җирдә торасыз икән дип намаз, дугалар укып чыга торган булганнар. Шушы йорт бакча башыннан изге чишмә чыга.
Монда бабачы картлар бүсер ташлар җыеп китә торган булганнар. Изге чишмәбез дә бар. Кыры, эссе көннәрдә ап-актан киенгән әбиләр җыелышып, шушы су янына килеп, яңгыр теләп, намаз укыганнар һәм дуга кылганнар. Шушы чатка килеп бассаң, бер якка карасаң Чупай авылы, Балчылар авылы, икенче якка барсаң инде Осталар авылы, Мәмәт авылы, әле менә өскәрәк менсәң безнең әле Сәмәрканд дигән ерак авылыбыз да бар. Исеме дә бик кызык. Мәмәт халкының бердәмлеге менә без инде өмәләрдә бергә зират чапкан вакытларда менә мин инде белдерүне бирәм халыкчыга. Су башларын чапканда без менә безнең су бушка үзе килә. Каптаждан, менә шул каптаж яннарын чапканда бердәм булып барсы да чыгалар, булышалар. Халыктан зарланмыйм. Монда гомумән тырыш, булган, уңган һәм тапкыр халык яши. Бүгенге көндә менә безнең инде хәзер яшьләргә урыннар бүленә, шәһәрдән килеп сорыйлар. Мин инде күбрәк үзебезнең күп балалы яшьләргә бирәсем килә җирләрне алар. Инде безнең шәһәрдән килеп сораучы кешеләребез күп. Менә бүгенге көндә җирләр сорап, йорт салырык дип авылга яшьләр бик тартылар. Мең рәхмәт хуҗаларга. Кулыма чиләкне тоттырдылар, иңемә халатны элделәр, башыма яулыкны яптылар да, абзарга кертеп җибәрделәр. Бер гомер сыер саумаган Луиза балачак хатирәләрен яңартып, сыер җилененә оранды. Ягъни Ксюшаның. Әмма Ксюша борчуга төште. Луиза алай бик борчылмады шикелле. Хәер, ике хатын кыз арасына кысылып, харап булып коймыйк. Үзләре белер. Луиза, сыер тирәсендә каушаганымны күреп, сизеп алдым. Чыннан да шулай булдымы? Соң бик күптәннән саумагач инде. Әллә кайчаннан бирле сыер җилененә тотынганың булмагачлыктан, ул каушата, мин дә каушадым, сыер да каушады. Ксюшаны ничек тынычландыру җаен таба алдыңмы? Юк, Ксюша тынычланмады. Сөтен дә бик бирергә теләмәде хәтта. Җиленнәрен катырып куйды да, кит монда, чит кешесен диде. Күңелең төштеме соң? Юк, төшмәде. Ул бит менә үз сыерым саудырмаса төшкән булыр иде. Ул бит үз хуҗабикәсен белә. Анда каймак, монда сөте. Ой, шундый балачак теме. Гөлфия апа белән икәүләп каймак айырттык. Авыл җирлеге башлыгы Илсия Миңнияровна белән җегетләр каймакның пробасын алып торды. Кыскасы, кадерләделәр. Минем өчен чын мәгънәсендә кан һәм җан яңарту булды. Рәхмәт. Агиданский машина. Агидинский, и шундай, и голландский сыман инде шунда. Рецептын каян белдегез? Интернеттан. Чуба. Гөлназирә, авыз итәсеңме? Әйдә. Нинди хатирәләр уяна? Инглизчә әйтмешли, no comments. Ягъни телемне итә яздым. Ул инглизчә, ул әйтем шулай дип тәрҗемә ителә. No comments, шулай да. Тел йотарлык инглизчә no comments була. Бу мондый тәмне күптән минем сизгәнем юк. Кичкенә чакта хәтерлим, әбием мин инде йокыдан уянуга сепаратны әйләндереп, бөтен өйгә тавышларны яңгыратып, Хуш исләр таратып, мин чыгуга, өстәл табын янына нәкъ менә яңа аертылган каймак әзер була иде инде. Син әзергә генә чыга идең инде. Мин алай чыкмый идем, малай. Кичкенә чакта әзергә бәзер яшәргә туры килә иде, ләкин хәзер бөтен нәрсәне һәрбер тигене үзеңә эшләп табарга туры килә. Син ничек әзергә бәзер принцибы буенча яшәү дәвам итәме? Сепарат айырткан көнне мине иртә таңнан уятып, шәбәкләп чыгаралар иде. Әйдә. Симит хатын кызың шуңа күрә. Иратларны әбиләре үзләре сөйли иде, хатын кызларны эшләтәләр күрәсең. Үзең эшләп тапкан мал тәмлерәк тә була түгелме соң? Беләсеңме, аның тәме икенчерәк иде. Менә булай иттереп әзергә килеп тәмләгән вакытта инде бигрәк тә рәхәт икән. Яр, без үзебезнең сүз көрәшебезне кадрда дәвам итәрбез. Тагын бер каптыр әле син хәрчә. Шундый ошады булмы? Мин каптырганга шулайдыр. Җәмәгать. No comments. Килеп татып карагыз. Бик тәмле. Карагыздан тәмле. Әз генә холодильникта тотсаң, әле куйрып китә. Менә тиңдә куясы. Куйсы да бармы? Яра җегетләргә сыйга да ярар. Пишән чапкач үзләре килеп булышкач куйсын ашарлар. Менә хәзер аларга урман диләге белән бирәбез. Менә. Ай, җегетләр, моны ашагач Мәмәттән китә алмассыз. Кайсыгызга бирәбез? Әйдәгез. Марселне калдыру монда төп бурыч. Марсел калып кара әле. Марсел әйдә. Каласыңмы Мәмәттә? Әлбәттә. Шагыйрьсин.
Мәмәтім минем, мәмәтім Unutmam seni her şağında Məmmədəm, unutmam Məmmədəm, unutmam Məmmədəm, unutmam Məmmədəm, unutmam Mehmet bizni нәрсәгә өйрәтте? Буыннар сызлаганда Мәмәтлеләр борын-борыннан куллана торган рецептны алып кайттык. Кәсебе зур табыш китерсә дә, мәктәпкә тугры булып калган мөгаллимне эзләп таптык. Гасырдан гасырга күчеп йөргән сервантның үз эчендә ниләр яшереп саклаганын белдек. Күгәрченнәр арасында да уҗымга йөрүчләр барлыгын ишетеп, гаҗәпкә калдык. Ә сез безне нәрсәгә өйрәтергә телисез? Һәм кая чакырасыз? Комментарийларда языгыз. Безнең Тәгәрмәч тәгәрәвен дәвам итә.